Булган клубка ишекне ачып кереп файдаланырга бернинди авырлыгы юк. Ниндидер авылда бер генә кеше булса да, халыкны оештырып, җыенып, вакытын куеп концерт үткәрергә теләк булса, беркем дә аны туктата алмый. Ул клубларның утларын беркем сүндерми. Әле бер дә ишеткәнем юк, мин кемдер килеп, клубта электр кискән или җылын туктаткан, газын туктаткан дип андый булган. Җылы уты бар, килеп ачып, районда теге представитель сельсовета да ачала инде. Шул вакытта әйтәм инде, клуб төзелгәч, штатсыз клуб булганы юк. Штаты булса, булмаса ачылмый ул. Без программаны бергә хәзерлибез. Министерство культуры белән 16 елга уже 15 елның июлендә программа бар иде. Яңа клуб төзелгән, алар уже беләләр, июльдә шушы авылда шу яңа клуб була дип. Аны программага бюджетка кертәләр. Анда ничә кеше була инде ул? 50 урында бер генә кеше буладыр инде, 100 урында 2, 300 урында инде 5-6 кеше буладыр анда. Аларны бюджетка кертеп, аларга хезмәт хакы да була, аннары коммуналь түләүләргә дә алар бюджетка керткән. Берничек тә әйтеп булмый, алар шул мәсьәлә өчен ачылмый дип. Ул инде халыктан гына тора. Халык үзенчә әйтергә тиеш, клуб төзелде, һәр көн ачылырга тиеш, ул һәр көнне кичке ачылырга түгел. Аны әйтергә кирәк, без бит аны моны устаның дип әйтәбез. Аның урындыклары алына, анда үткәрергә була, елка да үткәрергә була, бүтән бәйрәмнәр дә үткәрергә була. Спортивный, минимальный спортивный ниндидер теннис уйнарга, бүтән ниләрне үткәрергә. Ул инде иртәннән кичкә хәтле, соңгы кичкә хәтле эшләргә тиеш. Концертка куелмый. Ну, бүген беләбез инде, кинога халык йөрми инде, колхозлар юк, собрание үтми. Ә калган әйберләргә ул бернинди авырлык юк, бөтен мөмкинлек бар. Халыктан, үз халыктан. Ул сайланган, штатка алынган кеше эшләмәсә, алыштырырга кирәк. Халык җыелырга тиеш, әйтергә тиеш. Ул кеше эшләми, аны зарплата гына ала ул. Атнасына бер ача, формально. Аннан соң без анда керәмибез. Андый булырга тиеш ул. Халык, халык өчен эшләр.